Авыр, шул ук вакытта бик рәхмәтле һәм гомердә онытылмас булган укытучы һөнәре. Инде 38 ел элек Чувашия Республикасы Эшбалтай авылы мәктәбен тәмамлаган 10-нчы Б сыйныф укучылары бүген үзләренең яраткан укытучы апалары Мөхәммәдзянова Вәсилә Галләм кызын 90 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлап, безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен ирештерергә булганнар. Икенче әниебез сыман бик кадерле булган сыйныф җитәкчебез. Хөрмәтле укытучыбыз 1931 елның 2 ноябрендә Татарстан Республикасында якты дөньяга аваз салган. Аның яшүсмер еллары авыр бөек ватан сугышы афәтенә туры килә. Шуңа карамастан, мәктәпне тәмамлаган яшь кыз киң күңелле һәм олы йөрәкле булу аркылы Казан дәүләт педагогия университетында татар теле һәм әдәбияты укытучысы факультетын тәмамлап, кулына дипломын ала. Яшь белгечне Эшбалтай авылына юллама буенча эшкә җибәрәләр. Хезмәт юлын ул үз һөнәре буенча башлап, бар гомерен балалар тәрбияләү һәм укытуга багышлый. Шәхси тормышында да ул сынатмый. Матур гаиләсен барлыкка китереп, 3 бала анасы вазифасын да лаеклы килеш үти. Ел артыннан еллар үтеп, күпме бәхет шатлыкларга, кайгылы сагышларга тулы гомер узган ул. Ак яулыклы, саф күңелле Вәсилә апа бүген салмак кына бәхетле картлыгының үрләренә атлый. Илебезнең төрле почмакларына таралган укучыларыгыз сезне бер генә көндә онытканнары юк. Сезнең сыман укытучылар бүтән юк та. Безнең җитәкчебез иң әйбәте, иң аңлаучаны, тырышы һәм сабыры иде. Шуңа да без аны икенче әниебез дип атарга мөмкинлегебез бар. Укытучы дигән бөек исемне һәрбер кеше дә йөртә алмый. Аның өчен табигать биргән зур илаһи көч, сабырлык, зирәклек һәм акыл тирәнлеге, өмет, ышаныч һәм ныклы иман кирәк. Укытучы бөтен гомерен яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә багышлый. Ул сабый күңелендә игелекле, гаҗәеп кешелекле, якты күңелле җан булып саклана. Укытучыбыз безнең күңелләрдә дә нәкъ шундый киң күңелле остаз булып кереп калды. Без аны һәрчак зур ихтирам һәм рәхмәт хисләре белән искә алып сөйләшәбез. Вәсилә апабызның назлы тавышы, ягымлы йөзе әле дә күз алдыбызда. Аны һәрчак тыңлыйсы гына килеп тора иде. Ул үзенең укучыларын намуслы, шәфкатьле, гадел булырга өйрәтте. Нинди матур 90 яшьлек олы юбилеегыз. Гомернең зур биеклеген яуладыгыз. Күпме матур эшләр инде башкарылган. Әмма алда да сезне озын, саулыклы, тигез гомер юлы көтсен. Барыбыз да сезгә ихластан рәхмәтләр укып саулык телибез. Гомердә дә сезне онытмыйча яшәячәкбез апабыз. Иманыгыз камил, акылыгыз аек, саулыгыгыз нык булсын. Безнең өчен сез гомере буе иң кадерле укытучы апабыз булып калачаксыз. Сабый бала өчен укытучы бер фәрештә бит ул җирдәге. Һаман истә, һаман хәтерендә укытучы апам сүзләре. Кирәк чакта мактый белдегез сез, сабыр, итәгатьле идегез. Кирәк чакта ачулана белеп, ярдәм кулын суза белдегез. Хөрмәт белән искә алабыз без. Бик тырышып белем бирдегез. Өегездә эчәү, без мәктәптә кычкырып сүз әйтми идегез. Котлап сезне туган көнегездә олы рәхмәт сезгә әйтәбез. Тормышыгыз гел шатлыктан торсын. 100гә кадәр рәхәт яшәгез. Хөрмәтле Вәсилә Галләмовна, 1983 ел чыгарылыш 10-нчы Б сыйныф укучылары исеменнән килгән бар теләкләргә дә ихластан кушылабыз һәм матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Yolda
Sağışlarga tüzemi yıladım. Küz yaşlarım kipken, yıllarımız ötken. Sağışlarga tüzemi yıladım. Oysuz kişiler meni, qaratınlar meni, yuğalatuğa bara yuradım. Goyeplerime barım, şeşilerinin ağı, yıllar uzak aşkına anladım. Yürügen izlerini, tanıgan yaşlarını izledim, minirgem izledim. Küz yaşlarıma gipken, yıllarımız ötken. Sağışlarga tüzemi yıladım. Küz yaşlarıma gipken, yıllarımız ötken. Sağışlarga tüzemi yıladım. Köngülüme olasam, yalağızlıkta kolasam, ağır bulur ömür yollarım. Küzler köngülüme dal, yüreğime dibreler. Yaşlı hissi tortkuş kılarım. Yürügen izlerine, tanıgan yaşlarımını izledim, minirgem izledim. Küz yaşlarımla gipken, yıllarımız ötken. Sağışlarga tüzemi yıladım. Küz yaşlarıma gipken, yıllarımız ötken. Sağışlarga